Сәлам барыгызга ла. Күп көс һәм яуаплылык талап иткән яңа уку елы башланып та китте. Укучыларда быел да күңелле дәресләр, класстан тыш саралар, күңелле очрашулар көтә. Төрле түгәрәкләрдән дә ситтә калмай лицей укучылары. Тимер Ясыпов исемендәге Республика лицей-интернатында Никай бию ансамбле бик күп елдар уңышлы эшләп килә. Укучылар бию түңәрәгенең бәләкәй, урта һәм өлкән төркемнәрендә шөгыльләнә. Һин бию түңәрәгенә нисә яшьтән йөри баштаның? Мин бәләкәйдән биюгә гашыйкмын. 3 яшьтән биергә йөрим. Нык яратам башкорт биюләре. Сөнки мин үзем башкорт кызы. Бәләкәйләрне биергә өйрәткән сакта һез нинди кыенлыктарга очрайсыз? Кыйынлыктар юк дип әйтергә була, чөнки без алар белән күңел ачкан кебек бейбез, шатланабыз, куанабыз. Бию түңәрәгендә башкорт һәм төрле милләт биюләрен өйрәнәләр. Мәктәптә үткәрелгән сараларда, концертларда оста сыгыш яһыйлар. Безнең Никайдар. Бию түңәрәгенә йөргән яшь талантларга һәм уларның җитәкчесе Раушания Мәүлүтбай кызына уңыштар теләйек. Артабанда улар үзләренең осталыгы менән күңелләрне яулаһын, башкаларга дәрт-дарман өстәһен. Тау-тау хәбәрдар өчен Фидан Хизбуллин һәм Айгүзәл Туйсина.